Йоклап калган я онытып калдырган намазды нинди ният менен укырга? Каза типме? Ул намазлардын вакыты касан икән ул? Иртәнгене йоклап калһаң, торгас та укыргамы, әллә мәсәлән, өйләгә тиклем йөрүп, өйлә вакытында укыһам яраймы? Яраһа, өйләнең фарызынан алдамы, әллә унан һуңмы? Явап бирегез инде. Беренсенән, әгәр кеше намазын төшереп калдырган икән, әйтәйек, оныткан, кай вакыт онытылып китә бит инде. Була ул, еш булмаһа ла, әйтәйек, өйләне укман. Шул вакытта нимә эшләргә тиеш? Хәдистәрдә әйтелә: "Мән насия салатан фәльюсаллиха иза закараха." Әгәр кемдер намаз кылырга оныткан икән, исенә төшү менән уны кылһын дигән. Икенче бер хәдистә әйтелә: "Буның өчен каффарат дигән нәмә юк. Каффарат компенсация. Тик ана шул каза гына." Шулай ук хәдистәрдә аңлатыла, әгәр кеше йоклап калган икән, уяну менән намазын укып куйһын тиелә. Еш кына был иртәнге намаз менән була бит инде. Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи ва саллям үзе менән һәм сахабалар менән бындай хәл булган. Улар иртәнге намазга уянмагандар һәм беренче булып пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям уянган. Һәм шул вакыт ул сахабаларга иркабу дип боерган: "Аттарыгызга, дөяләрегезгә менегез", һәм улар артабан киткән сәфәрләрендә. Шул сәфәрдәрен дәвам иткәс, әзрәк аттарынан, дөяләреннән төшеп тәһарәт алгандар да, ана шул иртәнге намазларын укып куйгандар, казаһын. Әйткәндәй, мана иртәнге намазның казаһын укыганда, уның сөннәтен дә укыр кирәк, каза итеп. Тәүдә сөннәтен укыйһығыз, шунан фарызын. Шулай итеп, әгәр кеше оныткан я йоклап калган икән, исенә төшерү менән һәм уяну менән шул намаз өчен каза кылып куярга кирәк. Был беренчедән. Сак кына һуҙылып китһә буламы? Дип һорай бит кемдә. Әгәр кеше, мана хәдис әйттек инде, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шунда ук әйдәгез намаз укыйык димәгән, аттарыгызга, дөяләрегезгә менегез дип. Сак кына кисектергән. Шулай әгәр кешегә ниндидер шарттар булдырырга кирәк икән, мәсәлән, тәһарәт ала торган урынга барып җитәргә яки яхшырак урында намаз кылыр өчен сак кына кисектерергә була. Әйтмәйбез, әлбиттә, мана иртәнге намазды өйләгә тиклем һуҙып йөрөгөз, һуҙып йөрөй алаһығыҙ дип. Юк, әгәр мөмкинселек булһа, тиҙерәк укып куйыр кирәк. Ләкин төрлө кешенең төрлө хәле була ала. Мәсәлән, кеше хирург яки ниндидер эштә эшләй, шунда укый алмай, һәм иртәнге намазын өйләгә тиклем әгәр калдырган икән, ул тәүҙә ана шул иртәнге намазының сөннәтен, шунан фарызын укырга тиеш, шунан өйлә намазына керешергә тиеш. Ошондай тәртип булырга тиеш. Мана намазлар тәртип менән килә бит инде. Шул. Шунан тагы һорау: нинди вакытта укырга? Ислам динендә, фиқһта кәрахат дигән вакыттар була. Кәрахат ул русса нежелательность, мәкрух дигән һүзле бәлки беләһегездер. Мәкрух, нежелательный. Ана шундай вакыттар 5. Беренче вакыт ул таң ата башлагас, кояш калка башлаганга тиклем. Был вакытта без нәфил намазлар укымайбыз, бары тик иртәнге намаздың 2 сөннәтен генә укыйбыз. Мана шул вакытты галимдар кәрахат вакыттарга керетә. Беренче, был беренче булды. Икенчеһе кояш калка башлагас. Кояш калка башлагас та, был икенче кәрахат вакыты, бында ла нәфил намазлар укылмай. Әгәр духа дигән намазны укырга теләһәгез, кояштың теге күтәрелеп, китаптарда әйтелә бит инде, хәдистәрдә бер һөнгө кадәр озынлыкка күтәрелгән көтөр кирәк. Мана шул икенче кәрахат вакыт, был вакытта ла нәфил намаз укылмай, кояш күтәрелгәнсе. Шунан өченче ул кояштың баш устына килеп еткән вакыты. Әйтәйек, өйлә намазына 15-20 минут кала,
кояш башығыздың осында, мана шул вакытта ла без ниндидер нәфил намазын укымайбыз. 4-нче кәрәхәт вакыты ул икенде намазынан һуң башлана. Икенде намазынан һуң без ниндидер нәфилдәр укымайбыз. Икенде намазы гына укылайбыз. Һәм 5-нче кәрәхәт вакыты ул кояш байый башлагас. Кояш байый башлагас. Был вакытта ла нәфил намазлар укылмай. Каза намазына килгәндә, әгәр мана шул вакыттарга туры килә икән, укырга була. Чөнки казаның рөтбәһе, статусы башка. Ниндидер, әйтәйек, машул икенде вакытына туры килде, бит. Өйләне ниндидер сәбәп менән һез укымай калдыгыз, икенде намазы кергән вакыты. Шул вакыт һез өйләнең казаһын укый алаһыгыз һәм икенде намазынан һуң теге нәфил өсөн вакыт түгел бит инде дип тормайгыз, укыйһыгыз казаны. Мана шул 5 кәрәхәт вакыты. Әгәр шуларга туры килде икән, казаны укырга була. Бер минең таныш була торгайны, субханалла, бик кызык хәл. Нәйтей, мана кояш байып бара. Мин әле икендене укымадым тей. Ярай, байыгас каза итеп укырмын. Чөнки был вакыт кәрәхәт бит инде укырга ярамай дип. Кыска хатта казаны түгел, хатта икенденең үзен укымай йөргән икән кеше. Ошо вакытта намаз укырга ярамай тиелгән бит инде дип, хатта фарызын да укымаган. Юк, дөрес түгел. Хатта кояш мәсәлән офукка барып терәлгән икән, берәй тауга. Һез әле икендене укыманыгыз, укырга тиешсез шул вакытта. Вакыттың һуңы буһала. Был яхшы түгел, әлбиттә. Шуга тиклем көтүп йөрү, кисектереп йөрү, икенденең фарызын укыйгыз һәм хатта өйләнең казаһы бар икән, хатта өйләнең казаһын да укып куйыр кәрәк. Кәрәхәт вакытына туры килһә лә. Мана шулай, кардәшләр.